Үсеп килүче яшь буыныбыз табигатькә, кошларга карата үзләренең игътибарын, мәрхәмәтләрен менә шулай итеп оялар аша белдерә алалар. Сезгә, хөрмәтле дусларыбыз, алга таба дагы табигатны яратырга, кошларны үз итәргә дус итегез. Менә сыерчык ояларын ясау безнең өчен бик тәгез инде. Килгән сыерчыкларга оялар булдыру, аларны үрчетү, аны катнашкан өчен рәхмәтлебез сезгә. Алда да шулай катнашырсыз дип уйлыйбыз. Мен нәрсәсе бик ошады. Кичкенәдә мин әти янында, әтием хезмәт тотучысы, аның янында торып, менә токта баш тотсаң да балага ул нәрсә сеңеп кала. Менә иң беренче тәрбия атадан, анадан бөтенләй бу инде оештыру бик зур бәйрәм шикелле итеп алсак та була сыерчыкларны. Бу бит без балаларга өйрәтәбез табигатьне якын алырга. Сыерчыкларны күргәнегез бардыр инде. Аның бит элегелектә калган җуласы да сыерчык күргәч ничәргә тиеш? Карда уйнадыгызмы соң күргәч? Бunda iki türlü ağaçtan şimdi bu karagay и imen ağaçından şimdi kişine şomaklardan yapıştırmışlar ama Rusça etkende bu neydi? Сидим на тащине баталайны. Bu başta şöyle yapıştırırız, kanalda karıştırır, takıldı nasıl yine şöyle. Все, birdense bilgen kişiye kalktığı eğbersi oydu. Аларны авыл җирендә генә түгел, районга килгән һәрбер кеше карап китә ала. Шушы чараны оештыруда безгә ярдәм иткән табигый байлыкларны саклау буенча комитет җитәкчесе Гаязов Эмиль Әнвәр улына бик зур рәхмәт әйтәсе килә, чөнки аның ярдәме белән күп бүләкләрне без ала алдык. Икенче зур рәхмәтемне минем җиткерәсем килә Теләшәдәге Бердәм Россия сәяси партиясе, аның җитәкчесе Арысланов Роберт Мингач улына, чөнки ул да әзрәк безнең бүләкләр белән ярдәм итте. Һәм инде дусларыбыз, катнашучылар сезгә бик зур рәхмәтне әйтәсе килә. Алга таба да бергә менә шулай итеп аралашып, дустана мөнәсәбәтләрдә яшәргә, катнашырга язсын. Бик зур рәхмәт сезгә.